Мәктәп еллары бик истәлекле еллар. Сагынып кайттык үзебезнең дан тоткан лицейыбызга, мәктәбебезгә. Һәм бик күрәсе килде безне укыткан укытучылар, хөрмәтле укытучыларыбызны күреп, чәчәкләр бәйрәмен бүләк итеп, үзебезнең рәхмәтләребезне әйтеп, аларның белән бер утырып, истәлекле хатирәләрне барлыкка китереп, сөйләшеп, гәпләшеп дигәндәй, шулай итеп күрешәсе килде. Бу бик данлыклы мәктәбебез. Безнең 2006 елда мин үзем бетердем. Һәм данлыклы мәктәп бик зур кешеләрне шушы мәктәптән чыгарды. Без бик шат шушындый көчле бердәм мәктәп булганына. Без бик рәхмәтле үзебезнең мәктәбебезгә, директорыбызга Любовь Степановнага. Шулай ук минем беренче укытучым Диляр Кабировнага, без аны принцесса Ди дип йөртәк, чөнки ул иң гүзәлләрнең гүзәле иде, иң матурларның, иң чибәрләрнең. Без мәктәпкә килә идек, аңа сокланып, карап һәм алга таба безнең белемнәр алырга бер ничек дип әйтим, мотив иде ул безнең өчен, менә шундый күркәм, гүзәл укытучыбыз дип әйтәсем килә. Аннары инде 5нче класстан безне укытты Мансурова Роза Илгизаровна. Кызганыч, ул арабыздан китте, урыннары җәннәттә булсын. Әмма дә ләкин ул үзенең классын үз балалары кебек карады, безне үз канатларына алды. Һәм бик рәхмәтле без аңа, чөнки ул безгә карады үзенең газиз балалары кебек. Роберт Миасарович белән бергә, Змара Нихаровна белән бергә туплашып, безне Казанга Курчак театрыннан башлап, һәм опера балетның Шүрәле балеты белән бетереп, шулай итеп безне дөнья күләм спектакльләргә йөрттеләр, дөнья күләм ил күрсәттеләр безгә, Казанны күрсәттеләр. Без үзебез менә үсеп җитеп, аны аңлыйбыз, үзебезнең балаларга, үзебезнең племянникларга. Без аның кадәр Казан күрсәтә алмыйбыз, аның кадәр музейлар күрсәтә алмыйбыз, аның кадәр шәхесләр күрсәтә алмыйбыз. Ничек безгә шушы дан тоткан мәктәп, дан тоткан укытучылар ярдәм итте дип әйтәсем килә. Без аңа бик рәхмәтле һәм гөрләсен безнең икенче мәктәп, лицейбыз. Biz bik rəhmətli şuшы məktəbimizə, Atlas Bulatov ismindəgi күп профильле лицейбызга, анда укыткан укытучыларыбызга, хөрмәтле ветераннарыбызга шиксез рәхмәтләребез. Biz бик горурланабыз шушындый мәктәптә укуыбыз белән. Biz бик горурланабыз безгә көч түккән, безгә белем биргән укытучыларыбыз белән. Һәм мин бик шат, үземнең классташларым шулай итеп хөрмәт итеп, без бик күп җыелдык бүген. Без һәр елны җыелып торырга тырышабыз. Гәрчә класс җитәкчебез безнең арадан киткән булса да, без шуны безнең җыелышлар аларның рухларына дуга булып барып җитсен дип, гел җыелышып, бергә яшәргә тырышабыз. Бергә булып, бердәм булып.